тамашачылар, кырматтуу кунаклар, бүгүн бизде зур бейрем. Эмне үчүн? Чөнки Мин юморист тапшыруунун проектинин 3-ші сезоны кабат эфирда. Бу проектка яш юмористлар килип, үзләренең көчләрен сыныйлар. Жюри әгъзалары иң көчлесен сайлап, җиңүчене билгели. Җиңүчегә 30,000 сум акча бүлеккә. Әлбәттә, бу проектны тапшыруны башлап җибәр алдыннан үзебезнең рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Бу проект алар булмаса булмас иде. Татнефть хәйрия фондына. Шулай ук Мунча ташы татар эстрада театрына. Flint Production компаниясына. Һәм дә шушы сәхнәгә ул да булса театр Набулаки театрына. Әйді біз, құрметті тамашашылар, тапшыруны башлап җибәр алдыннан, әйдәгез әле жюри әгъзалары белән якынрак танышып китик. Шоумен! Әгәр дә бу сәхнәгә чыккан булса, ул әлбәттә шушы 30,000-не үзе белән алып китер иде. Үзе юморист, үзе пародист, үзе бик яхшы кеше, телерадио тапшырулар алып баручысы Әбри Хәбриев. Шулай ук икенче безнең жюри әгъзасы, ул да булса шоумен, телерадио тапшырулар алып баручысы, бердән-бер төрмәдә утырмаган килеш шансон җырларын җырлап йөрүче Зилфәт Зиннуров. Һәм дә жюри арасындагы иң ветеран булган жюри, ни өчен дигәндә, барлык сезоннарда ансыз булмый. Даими вакытта инде һәр вакытта да шушы жюри рольләрен башкаручы танылган шоумен, телерадио алып баручысы, блогер Булат Бәйрәмов. Әйдә, хөрмәтле тамашачылар, узак сузасы килми, һәм дә беренче катнашучы егетебезне сәхнәгә чакырасы килә. Һәм беренче катнашучы егетебез Алексеевск районыннан Дмитрий Баранов. Каршы алыгыз. Минем исемем Дмитрий Баранов, Крашен егете. Алексеевск районының Красный Баран авылынан театр училищесін тамамладым. Бу тапшыруга яңа опыт, яңа уровень алыр өчен килдем. Барысы да килеп чыгар дип ышанам. Сәлам дуслар. Арулармысыз? Күбегез мине белмидер, таныш булыйк. Крашен егете Дмитрий Баранов. Алексеевск районы Красный Баран авылынан. Әй, дуслар, Дмитрий Баранов, Красный Баран авылынан. Құрбан бәйрәм вакытында мин гомумән Татарстаннан чыгып торам, чит регионга. Беләсез, мәктәптә укыганда минем кличка нинди иде? Баран. Юк. Димон Баран. Димон Баран. Беләсезме, дуслар, минем креативный түгел иде. Менә күршеләр былтыр беләсезме нишләделәр? Сарык чалганда, сарыкны менә безнең капкага таба каратып чалдылар. Миңа төрттіреп. Юк, Аллага шөкер, үтеп китте ул күсе еллары. Җиңел булмады инде, дуслар, шулай бит. Күсе шикелле яшәдек. Ояларда кашып яттык, өйгә ашарга ташыдык. Аллага шөкер, хәзер яз, кайфләр күтәренке. Бар да үз җаена кайта башлады. Үгез елы сизелә башлады. Күп кешедән ишеткәнем бар, үгез елында үгез шикелле эшләячәк без дигән фразаны. Юк, дуслар, каян килде андый стереотип үгез эшли дигән. Менә мин бу елны үгез шикелле яшәргә әзер. Үгезгә аңа пешәнне алып килеп бирәләр, суны алып килеп эшертәләр, астын җыеп алалар, хәтта сыерны да бит аңа алып килеп бирәләр. Аннан сыер кысыр калса да, үгез гаеплеме? Сыер гаепле, дөрес басмаган. Менә дуслар, менә сыер эшли, иртә кич сөтен бирә, бозау китерә. Әле сөт бирми башласа, сатып та җибәрәләр сыерны. Кстати, ярты ел элек сыерны сатып җибәрдек. Сөт бирми башлады. Газельгә кергәндә сыерның күзләрендә беләсезме нәрсә укыдым? Сез минем турымда әле ишетерсез диелгән иде. Бір айдан соң кылбаса ашап отравиться иттем. Совпадение? Конечно. Без ашаган кылбасаларда каян ит килсен инде ул.
Юк, дуслар, Аллага шükür, күсе ел үтеп китте. Ләкин ул бит безнең кимлекне күрсәтте. Паникерлар бит без, паникерлар. Менә самоизоляция була дигән сүз йөри генә башлады. Без нишләдек? Сумкаларны, пакетларны, заначкада булган бөтен акчаларны алдык та кая йөгердек? Кибеткә. Һәм исән калыр өчен без анда нәрсә алдык күбиттереп? Рис, шырпы, тоз, грешка һәм иң мөһиме пәтерәф кагазы. Рулоннары белән алып бетердек бит без аны исән калыр өчен. Әйтерсең лә менә абой ябыштырырга җыйнабыз шул кагаз белән. Менә кызык нәрсә инде бу кеше. Берәр нәрсә булса, арт ягын кайгыртырга гына торабыз. Аннан дуслар, беләсезме, креативный кешеләр чыга башлады самоизоляция вакытында. Берәү объявление биргән бит. Обменяю 20 масок, 30 перчаток, 40 рулонов туалетной бумаги на хорошую трешку в центре Казани дип. Алмаштырмаганнар дисезме әллә? Алмаштырдылар. Юк, дуслар, беләсезме, менә изоляция вакытында күңелсез булмасын өчен кызыма наручник бүләк иттем. Алла, рахатын хаман күрәм. Батареяга байлап калдырдым, үзем монда сезнең белән басып торам. Рахат. Минем бит әле дустым бар. Леха. Но мин аны Роспотребнадзор дип йөртәм. Урыс потребляет, аңардан надзор кирәк. Роспотребнадзор. Әле бер көнне Айдар дигән дустым көлгән була миннән. Килка балык түгел, крашен халык түгел ди. Мәйтәм ничек? Ничек алай дип әйтергә бактың? Ябыштым муйнына. Мәйтәм килка, менә дигән балык. Дуслар, беләсезме? Миңа беренче турдан төшеп калырга ярамый, чөнки минем арттан бөтен крашен дөньясы күзәтеп тора. Әйтәләр бит, мишәләр татарның каймагы дип. Ә без крашеннәр рассолы. Без авыр шакта кирәк. Перепис вакытында. Рәхмәт, дуслар, сезнең белән мин булдым, Дмитрий Баранов. Дмитрий Баранов, Алексеевск районы. Сезгә ничектер миңа бик ошады. Әйдәгез әле хөрмәтле жюри әгъзаларына сүз бирик. Зөлфәт Зинуров, ничек уйлыйсыз? Миңа ошады, әфәрин. Әлбәттә теге искерәк юморлар очраса да. Мәсәлән, шул ук бәдрәф кагазы. Крашен, бу бәдрәф кагазларына инде 2 ел буе шәйнибез инде хәзер, әйбет. Һаман шул Бер генә ел, бер генә. Әле аннан соң бар иде бит, мәсәлән, менә крашен һәм килки турында, әйбет. Ул инде элек-электән килгән шундый юмор, ләкин ул алымны исбатлап бирде ахыргы җөмләсе белән. Ул аны теге менә әйләнеп килеп мөхөр сукты дип әйтәләр бит. Менә шулай итеп мөхөр сугып куйды. Бу инде бүгенге көндә чыннан да бик актуаль мәсьәләгә, Яңалатты. актуаль мәсьәләгә басып, авырткан җиргә басып, көлә белү ул бик аз кешеләргә генә бирелгән әйбер. Әгәр дә ул аның үзенең уйлап чыгарылган шушы юмор икән, әйбет, үзе уйлап чыгарган икән, әгәр дә шушыны, бу егетнең киләчәге зур дип саныйм мин. Рәхмәт. Булат Бәйрәмов нәрсә уйлый? Килешәм бу сүзләр белән, һәм нәрсә мин күрдем. Текст ятланган, минем өчен текст ятланган булу кирәк. Ул аны репетицияләгән, сөйләгән, бер тапкыр гына түгел, менә шунысы да яхшы. Һәм артистизмы да бар, кайбер җирләрдә уздырып җибәрә, нәрсәдер теге тартып җиткермәй, ләкин юмор бар. Минем уйлавымча, бу җегетнең менә шулай юморист киләчәге бар. Репетицияны гына ул репетиция ясаганда аның янында крашеннәр басып тормаган. Чөнки басып торган булсалар, аңа бик күп сүзләрен татарча дөрес итеп тәрҗемә итеп биргән булырлар иде. Бик күп русча сүзләр яңгырады кулакны кисә. Яра, рәхмәт. Беренче чыгыш ясау. Беренче чыгыш ясау ул һәр вакыт катылды, һәр вакыт авыр, шуңа күрә бәлкем шушы дулкынлану сүзләренең тәрҗемәсен оныту һәм кайдадыр төртелеп, бераз гына сөртенеп алулар, бәлкем шуның белән дә бәйледер. Миңа бик ошады. Рәхмәт. Бераз гына шаяруларның теге пик нокталары арасында бераз гына араны кыскыртсаң, теге артык сүзләрне төшереп атып, смакны гына калдырабыз дип әйтәбез бит. Шуны гына калдырса, тагы да яхшырак булачак. Миңа бик ошады. Бик зур рәхмәт.
Бик зур рәхмәт жюри әгъзаларына. Инде беренче чыгыш ясау әлбәттә ул җиңел түгел, авырларның берсе. Ә менә икенче катнашучы егетебез ничек чыгыш ясар микән? Күрербез. Каршылыгыз Ютазы егете Фаил Баязитов. Сәлам дуслар, мин Ютазы районының иң күркәм авылыннан, ул да булса инде Бәйрәк авылыннан, кичкенәдән иҗатка гашыйк кеше һәм инде проектка килүемнең дә сәбәбе шушы иҗат турында фикерләү, бераз гына фикер алышу, көлешү һәм аның белән бәйле проблемаларны хәл итү. Сәлам дуслар, исәннәрмесез? Минем исемем Фаил, миңа 24 яшь. Мин инде монда эшемдә борчу булганга чыктым. Үзем иҗатка якын булганга инде татар милләтенең киләчәгенә турыдан-туры тәэсир итүче иҗат өчен борчылам. Шуңа чыктым. Инде җәмәгать менә бездән сорыйлар иде кичкенә чакта үзгә кем булырга телисең дип. Без инде табиб, я космонавт дия идек, әйме? Хәзерге балалардан сорыйсың, алар блогер булам. Нишләп алар блогер булуны рәхәт дип уйлыйларсың. Ул бит инде кешенең башына чүп чарту тору, әйме, бушка ашау, бушка эчү. Соң аның өчен бездә депутатлар бар бит инде булай да. Әйме, инде димәк бит инде алар безнең блогерлардан үрнәк алалар. Гафу итегез, кемнән? Әйме? Ул бит инде менә Илүсә бар, авыл кызы блогер, татар малай блогер. Ике симез бүтәкә халыкны ябыгырга өйрәтә. Ярый, татар малай инде ул патриот. Менә Тайсырның 100 еллыгына татар малай 100 килограмм вес җыйды. Обратная проекция. Яки инде белмим, роллар белән бартер патриотизмга туры килә микән соң? Юк, монысы да бар. Яхшы, инде ишкәнегез бардыр. Яз, менә весна покажет, кто где. Аңладыгыз инде. Әйтеп тормасам да булай дин булат. Весна покажет, кто где. Аңладыгыз. Шуңардан чыгып сорау, Булат браво коясың. Анарсын бар әле безнең Искәндәр Гайсин күргәнегез бардыр инде, кара малай белән видеолар төшерә. Күптән мөрәҗәгать итәсем килгән иде аңарга. Искәндәр, кул тоту заманнары бетте бит инде, җибәр инде ул егетне, пожалуйста, кайтып китсен инде. Инде ул блогерлар әле бик күп гифлар да уйнаталар. Менә урысларны күргән бардыр инде. BMW-лар, Mercedes, квартиралар уйнаталар. Да безнекеләр Шепырка, Нива, Fiat. Иң мөһиме, әлеге бүләкләрне, гифларны җиңгән кешеләр сез кайда? Ник сезнең тавышыгыз чыкмый? Монда ике генә, ой, я инде блогерлар ялганды, яйма. Я җиңүчеләр бүләкләреннән ояла. Аннарсын ул гына да түгел, хәтта бит безнең Камил хәзрәт Инстаграмга үз видеоларын урнаштыра башлады. Күргәнегез бардыр инде, кылыч белән, әйме? Ярый, хоть анда мәгънәсе бар иде, теге алай булай булса, теге сөннәткә утыртам дип әйтергә тели торган. Белмим. Һәм җырчылар, иҗатыбызның йөзек кашлары. Пычагыма ул блогерлыкка кысыласызмы соң? Юк, менә элек бит җырчыларның йөзләре аларның җырлары иде, шулай бит. Менә элек сорыйдың, Ләйсән Гимаеваны беләсеңме? Ул бит яшьлегем, чишмәләре. Хәзер Ләйсән Гимаеваны беләсеңме? Ул бит теге Фифония, әйме? Теге ниндидер бер алып баручы белән видеолар төшерә, әйме? Юк, шулай бит инде. Аннарысын менә җырчыларны элек җырлары аша таныйлар иде. Җырчыларны элек җырлары аша таныйлар иде. Хәзер зашкварлары аша. Ну, ягъни хайплары. Ну, хайп инде менә элек штан төбе китсә, без теге ялай идек, каплый идек бит, әйме? Хәзер теге, о, штан төбе каранчы китте, төшерәләр менә теге. Менә шул бит инде хайп. Инде бездә хайп министры ул Фирдус Тимаев, әйме? Ул инде һәр вакыт теге темасына туры китереп хайповать итә. Узган ел театр елы иде. Уразова белән псини чүпрәк дип инде театр куеп яттылар. Быел инде туган тел һәм халык ара бердәмлекләр елы. Фирдус Тимаев националь конфликт ясап ята. Ахыр чиктә аның инде концертларын Башкортстанда туктаттылар. Сәбәбе, имеш ул Куштауны яклап чыккан.
Фирдус Фаритович. Әлмәттә химзавод. Тубанкамада тірекіміш заводы. Қазанда МЦС-сы ашмақшы болалар. Шулай yoqlab фикрегізін жеткерегіз енді. Может, Татарстанда концертларыңызны алып қоярлар. Анарсың енді Айгүл Бариева белән Лилия Муллагалиеваны турында әйтеп тә торасы килми. Чөнки аны былай да бөтенесе күрделәр, ул шәрә фотосессия нәйме? Нигә аны башлагач ахырына кадәр ясыйсы иде инде? Афишага да ул фотоларны эләргә кирәк иде. Может, кызыксынып концертка килүчеләр күбрәк булыр иде. Шулай бит. Юк, ни, мин үзем дә кирип чыгар идем. Лилия Хайруллина да бер дә калышмый. Күрдегезме? Ул бер премияга халаттан килде. Лилия, син моның белән нәрсә әйтергә теләдең соң? Душта җырларга өйрәндем дип әйтмәкче идеңме? Саганы булай да сизелә бит инде ул. Ярый, җәмәгать, йомгаклыйм. Инде әйтәсем килә, вакытында китә белергә кирәк дип инде. Ой, Мөнир Рахмаев үзенә уйлар тагын. Ярар. Әйтәсем килә, вакытында авызны тыя белергә кирәк дип инде. Ой, Фирдус. Гафу ит. Җәмәгать, менә мин җырчылар, блогерлар сезне күзәтәм. Бер көнне карыйм, менә бер блогер 1 миллион сум акча уйната. Анарсын икенче сторисны карыйм, анда инде бер җырчы авырты балага акча җыя. Соң кушылыгыз, бер файдагыз булыр. Шулай бит. Инде ахырдан халыкка да мөрәҗәгать итәсем килә. Әйдәгез, балаларга беренче чиратта үзебез үрнәк булыйк. Әйме, белем бирик. Хөрмәт итәргә, яратырга өйрәтик. Һәм шул вакытта безнең менә мондый буын булачак. Ну, может, бер уртача блогерда килеп чыга. Фаил, рәхмәт. Фаил Баязитов, Ютазы. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле жюри әгъзалары, сезгә ничектер миңа нә булай. Әбри Хабриев. Элек эстрадада юмор юнәлешендә бик матур бер жанр бар иде, фильетон деген. Номер буе шаяру, бара. Элек инде бу, элек. Элекеге ул Хазановлар, Райкиннар заманында һәм ахырында акыллы, төпле фикер белән бетерелә әлеге номер. Аның эштәлеге дә шәп һәм йомгаклауы да үзенчәлекле. Нәкъ менә бу фильетон жанры стендап юнәлешендә үзенең чалымнары белән бик тә матур килеп чыкты. Миңа бик ошады. Фаил гомумән алганда инде ул сөйләмгә игътибар белән карарга өйрәнгән һәм әлеге гамәле татар теленә булган хөрмәте аның әлеге чыгышында да сизелә. Молодец. Афәрин. Төпле фикерегез өчен зур рәхмәт, Әбри әфәнде Хабриев. Миңа бик ошады. Бик зур рәхмәт. Булат әфәнде. Степ кенә әйтәсем килә, монда Сиңа бу нитмәдемме теге Фифуня турында сөйләгәч? Йо, бик яхшы. Менә замана белән бергә аяк атлаучы егет дип әйтәм, юморлар. Сиңа подписан. Юк әле Булат сөйләгән вакытта әйтеп куйды, минем дә акчасы килә бит, миңа да акча кирәк бит. Гафу итегез, туктагыз. Хәзер яны башлыйбыз. Фаил менә аның юморлары да замана белән бергә аяк атлый. Блогерларны карап бара, тикшерә, барысында дөрес язган. Киреш өлеше дә теге уртасы да һәм теге тик дип әйтәбез инде, барысы да дөрес. Һәм мин беләм, ул үзе яза юморны, менә шунысы белән аның юморы кыйммәтле. Афәрин дип әйтә. Рәхмәт. Миңа бик ошады. Иң мөһиме сезнең вайннарны карыйны, иң мөһиме шусы ошады. Әле син белмисең, ул безгә вайннар да яза бара. Шулаймы ни әле? Менә хәзер бөтен нәрсә ачыклана, минем тапшыруны. Зөлфәр. Димәк, Фифуня аша ул үзе акчашы булып чыга бит әле менә. Ай. Хәзер безнең бәяне киметәсе буламы инде бу малайга? Шуның аркасында бар. Фаил инде кайышланып беткән, күренеп тора. Ул устарганнан устара, беренче генә чыгышы түгел сәхнәдә бит. Һәм бу өлкәдә шаяруы күрсәтеп тора, күренеп тора. Һәрберебез дә белгән әйберләр турында бит. Һәм бу өлкәдә әле шаярасы, көләсе икән әле. Менә бу аерым бер өлкә булып тора торган жанр дип әйтикме инде. Жанр түгел, өлкә булып чыга инде. Шушыннан көлергә кирәк хәзер. Блогерлардан көлүне әйтәсеңме инде? Блогерлар шушы сәнгать безнең әбит көлерлек урын Инстаграмнан Саны башласаң гаять күп. Зур рәхмәт безнең мөхтәрәм жюри әгъзаларына. Хөрмәтле тамашачылар, инде без дәвам итәбез һәм киләсе конкурсантыбызны каршы аласыбыз килә. Каршы алыгыз Әлмәт кызы Әдилә Закирова. Минем исемем Әдилә Закирова һәм миңа 19 яшь. Мин үзем Әлмәт шәһәреннән.
Соңғы вакытта бик күп YouTube карый башладым, аеруча стендап. Һәм әрәмгә үткән вакытымны бушка салмас өчен бу тапшыруга килдем. Сәлам, Олимпийский! Ныграк алкышлыйбыз әйдәгез. Ниһаять, мине өйдәге уенчык аюларымнан да башка берәр кеше тыңлый. Рәхмәт сезгә. Ниһаять, мин үз аудиториямны таптым. Минем исемем Әдилә, һәм хәзер миннән сезгә бер шигырь. Кылакларны куябыз Новокушки, хәзер була юмор от Әдилюшки. Баш ваткыштан кудылар, хәзер кайда эшләргә бара микән дип уйлап утыра залда бер кеше, но ярар, ансы мөһим түгел. Миңа үземә дә бик оят, дөресен генә әйткәндә, белмим, Илназ Гариповка шулай оят булган микән миңа бу шигырьләрен сатканда. Ну ярар, ансы үзенең эше. Мин сезгә әйтеп тормыйм инде, ничә меңгә ул миңа аларны сатты. Илназ, сәлам. Ничә меңгә әйтеп тормыйм. Дөресен генә әйткәндә, мин Илназны бик яхшы аңлыйм. Чөнки ул да ялгыз, мин дә ялгыз. Менә мин уйлап торам, дуслар, нигә минем егетем юк икән? Белмим, әллә инде эш әбинең күчтәнә читеп биреп җибәрелгән электрошокерында микән инде белмим. Мин аны бит вроде бы битнең турысына куймыйм, астан гына шулай эшләтеп йөрим. Ну барыбер егетләр белән танышып булмый, дуслар. Менә беләсезме? Сез шокер дигәч әле гаҗәпләнеп куйдыгыз, гаҗәпләнмәгез. Нәрсә сез уйладыгыз? Ялгыз кызларга Казан буйлап йөрү хәзер бик куркыныч. Шуңа күрә алар өйдә утыралар, ә без рәхәтләнеп Казанны иңләп шикләп йөрибез. Менә әйтегез әле, халык, кемгә Бауман урамындагы ишәк аниматорларының бер генә тапкыр булса да бәйләнгәннәре бар? Кул чабыгыз әле. Сез куркмагыз, алар монда юк, алар чыгыш ясадылар да инде чыгып киттеләр хәзер шабашкаларыннан. Дмитрий, син мондамыни? Сәлам. Костюмсыз танымадым, Дмитрий. Вообще чыгышың шап булды. Молодец. Безнең жюри кул чапмады әле. Сезгә бәйләнгәннәре юкмы? Бауманнан лимузинда үткәндә таш эләкмәдеме? Мин вроде сезнең машинагызга икене аткан идем, әбригә дип. Сәер. Эшне аткан булыр идем инде алайса. Булат икәнен белмәдем. Менә миңа бәйләнгәннәре бар. Дөресен әйткәндә, мин Бауманнан барам, шокер әлбәттә үзем белән. Ләкин ул ишәкләрне шокерда куркытмый икән, беләсезме? Мин инде ахыр чиктән паспорт фотографиямда күрсәтеп йөрим буларга. Ну, буларны бик яхшы әзерлиләр ахырсы. Мин бабайга алып кайткач күрсәткәч, бабай минем түзмәде, урыны җәннәттә булсын ди, ярар. Буларны бик яхшы әзерлиләр бугай димәк. Хәзер бу миңа берсе ябыша башлады, девушка, әйдәгез сезнең белән фотога төшәбез. Ну ярар, мин нәрсә циркта маймыллар белән төшкәндә, ул ишәкләр белән генә төшәм инде. Һәм хәзер фотога төшкәч, булар миңа әйтә, сездән 300 сум ди. Мин әйтәм, цирктагы маймыллар моны хәтләп наглевши түгел идем әйтәм. Ярар, аларга НДС түлесе юк иде, но барыбер. Хәзер мин белмим нишләргә. Һәм әйтәм, мин бит инде Әлмәт кызы, үземне горур тотарга кирәк. Мин кешеләр белән сөйләшә беләм. Әйтәм, аны тегендә Ләйлә Лерон килә, хәзер сине төшерә Инстаграмга дидем дә, тиз генә менә монда килеп чаптым. Менә монда алар мине тапмас дип ышанып калам. Әле монда әйтәләр, сәхнәгә чыгып юк бар сөйләсәң сиңа 30 мең бирәләр дип икән. Ну, дөресен әйткәндә, миңа акча мөһим түгел. Миңа иң мөһиме үз-үземне җиңү. Акча барыбер минеке булачак, чөнки шокер монда гына минем сәхнә артында. Рәхмәт, дуслар. Әдилә Закирова, Әлмәт кызы. Менә бит, Бауман урамында миңа да бәйләнгәннәре бар, ул ишәкләрнең дип әйтик инде. Сезгә бәйләнгәннәр дер бит, Зөлфәт Зинуров. Син хәзер ишәкләр дип кемнәрне әйттең? Бу шуннан да юк. Юк, синнан да булганы юк. Бауман урамында фотога төшер өчен туристларга, ләкин ул проблема бар икәнен беләм, һәм ул проблеманы хәл итүче Ләйлә Леронны да әйтеп искә китте. төшерделәр. Без инде аны иртәнге эфирда хәтта сөйләп тә алдык. Без аны радиодан яктыртып барабыз ул яңалыкларны. Ул безнең радио тыңлаучыларыбызга да кызыклы икән. Казан халкына Казан ишәкләреме? Казан ишәкләре дигән исем астында бар ул безнең. Афәрин, бу кыз бигрәк яшь бит әле бит. Бик яшь. Әле барысы да алда. Шокер белән йөргән кызлар алар яшь була.
Шакир белән йөргән. Шакир белән алар инде яшь түгел. Шакир белән йөрүе инде аның зур уңышларга ирешкән дигәнне аңлата. Бар тик уңышлар теләп калабыз. Әфәрин, алга, бар тик алга. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Булат әфәнде Бәйрәмов, сездән машинагызны белгән булсалар, эшне атырыйм дип әйтте. Ни өчен шулай иткән микән ул? Белмим аны. Мәхәббәте зурмы, яисә- Әлегә сер булып кала. Яисә ул да фифуниларны карый микән? Белмим, бәлкем. Нәрсә ясым килә монда җөмлә кара савыт тиртер иде. Юк, зурны берне түбәдән төшерер иде. Минем уйлавымча, монда фикер йөртү бераз гына русчарак. Әгәр дә күбрәк татарча менә китаплар укыса, бәлкем татар радиосын тыңласа, Зөлфәт белән Нәбрине ертәләрен күбрәк ешрак тыңласа, Тәмле көрәшне Тәмле караса. көрәш караса, әлбәттә барысы яхшы булачак. Менә шул фикер йөртү татарчага. Бу Булатның фикере булды. Булатның фикере. Шәхсән минем фикере. Абулай күңелле. Рәхмәт, рәхмәт. Әбрүшкә. Беләм. Дип әйтик әле шулай. Миңа да хабамыңа чыгара кирәкме инде? Киенеп. Жюри рәисе Булат Бәйрәмовның сүзләренә өстәп нәрсә генә әйтәсем килә. Юмор өлкәсендә гомумән алганда эстрадада да, стендап жанрында да, татар дөньясында бигрәк тә юмор сөйләүче кызлар сирәк. Алар юк диярлек. Һәм бармак белән санарлык, алар берәү икәү генә, аларның күбесе дә әле бик кайчандыр эшләделәр дә, хәзер юкка чыктылар, әлеге өлкәне ташладылар. Шуңа күрә Кайберләре сезне радиога киттеләр, мәсәлән. бу өлкәдә эшләргә җөрьәт иткән икән, бар тик әфәрин генә куям, бишлегенә куям. Әлбәттә, буны Булат әйтте, сөйләмтене бераз камилләштерергә кирәк һәм бераз гына шаяруларны, урыннарын алыштырып микәмәле системалаштырырга кирәк. Чөнки ахыр чиктәрәк инде бераз гына шаярулар кимегәннән кимегенә барды. Менә шул гына киңәш, абылай яхшы. Әфәрин. Сез курыкмада, барысы да яхшы. Син теге шахмат, математика бикме, яисә ничек торам, шуны стратегиялар ясыйсың ни? Юк, аның үзенең алымнары бар инде теге менә. Булай торып сызырга. Без сезне туларга яратабыз, ләкин теге менә сез шуны шулай утырасызмы? Нидә? Без эфирдамы? Эфирда әле булай гына түгел, син нәрсә? Бик зур рәхмәт, хөрмәтле тамашачылар. Инде без киләсе конкурсантны чакырабыз сәхнәгә. Әлки районыннан Марат Фаттахов. Сәлам, минем исемем Марат, мин Әлки районыннан, мин алып баручы булып эшлим. Бу шоуда катнашуымның төп сәбәбе тәҗрибә туплау һәм инде киләсе шул зур күләмдәге призны атырга тырышу. Кичкенә чактан ук сәхнәдә чыгыш ясарга хыялланам һәм инде бу хыялымны чынга ашырырмын дип уйлармын. Хәерле көн, исәнмесез. Минем исемем Марат. Мин авыл егете. Әгәр тыштан күренмәсә, әгәр мине сканердан карасак, менә моннан матур итеп кенә кан урынына авыл чишмәсе агып китә. Менә моннан бара сөт юлына тоташа. Бик белсәгез, дуслар, анализ биргәндә дә менә врачлар килеп, башларына калфаклар киеп, татар халык милли киемнәре белән, киянтә белән, чиләк белән анализ аларга киләләр минемга. Шул гөлөкләр булганга күрә инде анализлар бирә башладым да инде, дуслар. Дөрес әйткәндә, авыл кешесенә бу дөньяда яшәргә җиңелрәк дип уйлыйм. Ни өчен менә мин үземне студент вакытта искә төшерәм, Казанга киләм, кая кермә, кайсы туганнарга, барысы да мине көләч йөз белән каршы алалар. Ни өчен? Чөнки миндә ит бар, каймак бар, сөт бар, бөтенләй бар миндә. Әле шуны үсә мин тырыш егет тә инде. Теге шкаф өтәргә булышам инде. Әйтәсем килмәй, минем дәвәти белән әти йөк ташучылар түгел дип әйтмим инде. Дәвәни урамга чыгып киткән вакытта дәвәти үзенең заначкасын шкаф артыннан эзләде, мине өттөрә шул шкафны. Шул шкафны өтә инде, хәлем калмады. Ярар. Хәзер әйтеп китәсем килә, безнең менә шул җегетләргә килгәндә шәһәр егетенә армиядә авыррак. Ник дип әйтәсегез килсә, штраф, менә теге шундый штраф ватларга чаптыралар бит инде, марш-бросоклар, экипировка белән бик авыр чаба булган. Авыл егетенә ул урысча әйтмешли нипочем. Чөнки искә менә күз алдыбызга китерик. 20 сотыйлы бакчасы, артка менә 2 капчык бәрәңге һәм чабасы инде. Имында егыларга ярамый җәмәгать, егылсаң арттан әти көрәк белән көтеп тора. Шул көрәк белән мәдәм, искә төшә инде аннары. Чабасын куда денешсин. Менә сиңа менә лайфхак инде бу. Бу военкомнарга лайфхак. Әйтәсем килә, әгәр егетләрне армиягә җибәрәсез килсә, барасылар килмәсә, авылга җибәрегез. Настоящий гестапо инде анда. Катыргы.
Әле менә дуслар бер кызыклы фактны күзәтеп киләм. Дөньяда авыл кешесеннән тәмлерәк, татлырак дип әйтим инде, матуррак сүгенүче кеше юк. Чөнки ул менә шулай итеп, бөтен күңелен биреп, менә бөтен назын, көчен биреп әйтә ул сүзне инде, менә моңланып әйтә инде. Монга килгәндә безнең татар эстрада артистларыбыз да инде ул эшне Салават абый оста башкара инде, әйме? Бик оста башкара ул баста тик шулай. Так. Киләүдә яплайдак, киләүдә. Хавише башы айгыс кет. Подошлай сүгенеп җибәрә инде, монда сүгенергә ярамый, әйтер идем инде. Ну аның анти кешесе теге анти дип әйтимдә антонимы бар. Ул капма каршы кеше Айдар абый. Айдар абый инде ул бик интеллигентный кеше. Аны барысы да белә бит инде теге. Ул ВДВшник булса да, дөресен әйткәндә, бер сүгенү сүзен чыгармый ул. Әгәр менә аны көтүгә кайтып куйсак авылга, ул бит инде көтү бит инде сүгенергә өйрәнә торган җир бит инде ул әйме. Теге шунда өйрәнәбез бөтен матур сүзләргә. Әгәр бастырсаң, басып әйтер иде. Кара инде. Үгез, иптәш. Алай ярамай бит инде. Кирәкмәй. Бәйләнмә инде сыерга. Сез бит инде икегез дә парна кабытный. Кичәгән әле ассиминатор килгән иде. Кирәкмәй. Тимә инде. Ярар. Рәхмәт сиңа. Рәхмәт үгез. Шән күңелдән. Шулай иттереп, матур иттереп, үгез белән уртак тел табар иде. Әле дуслар, авыл кешесе генә түгел, авыл хайваннары да сүгенә белә икән. Мин моны кайчан сиздем? Иртәнге сәгать 5тә әгәр сыерны көтүгә озатмасаң, тәрәзәңә килеп шмау дип кычкыра башлый. Шундый уңайсыз булып китәме ул вакытта. Әле йортка чыккан соң эткә ашарга бирмәгәнгә эт гат дип кычкыра башлый. Менә шунда инде шулай. Эй, мәйтәм, хәзер миңа хайван телләре аңлаганга инде авыррак яшәргә менә бу тормышта. Әле шәһәргә килгәндә, дуслар, шәһәрдә нәрсәсе рәхәт? Ял көннәрендә 9-га ятласаң да бер кем берсе әйтмәй, 10-да ятласаң да торсаң да ярый, 12-ләрдә дә бер кем берсе әйтмәй. Авылда торсаң, нәрсә? Тордыңмы? Әле ашарга да салмыйлар. Өстеңә карыйлар, как на последнего, теге соңгы кешегә караңгы карыйлар өстеңә. Яратмыйлар инде менә. Әле шунда әле ичмасам Азат абый иртүк торып, ашап эчеп эшләрен эшләп кире кайтып, ашап эчеп йокларга кайткан була. Ну, шуңа уңайсыз инде ул. Әле менә кызлар белән танышканда егетләрдән фантазия юк. Шәһәр егетләренә димәкче идем инде. Шәһәр егетләренең нәрсәсе бар инде аның? Әле ул менә килә дә инде кыз янына. Hey, чик салам, әйдә киттек минем белән тегендә прокачу машинада, оплачу Макдональдста дип. Ну, белмим инде. Онда фантазия. Урамда кочаклап бер үп тә алмый инде кызны, әйме. Якты фонарьлар шәһәр эчендә. Ә менә авыл егете ул романтика. Анда бит инде нәрсә бар. Утлар юк. Кызны кочаклап үпсәң дә ярый, бер кем күрмәй. Аннары барасың аны пешәнлеккә ятып йолдызлар карыйсың. Аннары барасың аны күл буенда рәхәтләнеп учак ягасың. Менә шул романтика егет кешән була инде. Ха кызлар бай егетләрне яраталар. Бай егетләрне яратканы анысы ярар. Шәһәр егетенең акчасы юкмы, бармы, винасын икеле инде ул. Әмма авыл егетенең менә бармакларны бөгәбез. Сары итеме, тана итеме, үгез итеме. Менә буларны бергә сатсаң, бер машина алып чыга точно инде. Әйтеп китәсем килә, менә үземнең чыгышым белән төгәллим. Мин авыл егете, мин үземнең чыкканым белән горурланам. Авылдан чыкканыма. Хәтта безнең президентыбыз да, Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов, үзенең теленә бик тугры. Мөхтәрәм ватандашлар, дорогие друзья, люди, не люди. Үземнең последний сүз әйтеп китәм килә. Что во власть провинции надо гроху родиться индәйме. Татарскому акценту научиться һәм сельхозакадемиясында учиться пошел я. Чай, чизкейк, компотки. Бик зур рәхмәт. Марат Фаттахов. Әлки егете шын авыл егете. Почти сезнең кебек элек дип әйтик инде. Шулай бит. Авыл егете. Авыл егет икәнен аңладык. Зөлфәтзировның җыры да бар шундай. Без бит авыл егетләре дип. Монда инде залның да реакциясе, безнең дә реакция калган чыгышларга караганда сүлпәнрәк һәм тынышрак утырдык, бит ул сизелгәндер. Юмор теге авыл егете икәнен сөйләвен матур сөйли. Ләкин бит монда бит инде шартлары шундый әзрәк кенә шаярулар булыр диш. Ләкин миңа берсе ошады. Сыерның шулай мөгрәгәнен минем әле бер кайчан ишеткәнем юк. Һәм мин
Һәм мин чыннан да шулай дип ишетә башладым аны, әйме? Калган юморлары, аның инде көлгәннәрен Әле мен анда беләсең. мәгънәсе буенча теге ишеткәннәр булса да, Сарыкның бәкелдәвендә өстәп куйырым әле. Ну аны әйтергә ярамый әлбәттә ул сүзне. Ну Сарык кай вакыт кешечә сүзләрдә әйтеп куйгалый, көтүдә булган вакытта. монда әйтәм бит. Кошларны да хәзер өстәргә мөмкин. Һәм башкалар. Менә Пародияләр булды монда. пародия бит аның ансы башка жанр. Юк, Ансаның без аны кыстыра алуы ул үзе әйбәт, яхшы. Аның шушы стендап эчендә стендапка бит инде пародия хас түгел, стендап, пародия, аерым пародия бер. Стендап эченә пародия элементларын кертеп җибәрә алу әйбәт, тик аны да җиренә җиткереп, шаяруларга баетып яңгыратсаң тагы да яхшырак булыр иде. Бер Салават кебек әйтеп күрсәт әле менә, мәсәлән, Салават абый утырса син урында, нәрсә диер шушы пародиягә? Күрдегезме киләсе килә? Зөлфәтнең сүзләренә кушылам. Инде мин Кызык бит. мин бәгәсә программа әйтәләм. Балаларсың, ура. Ну, дработать надо. Күбәйберне дработать надо. Булай киләчәге бар, өмете бар. Менә Илшат, мин Салават абыйның сүзләре белән килешәм. 100% сөйләм телен шымартырга кирәк, юмор өстәргә кирәк. Фикер бар, ләкин фикер ахырына кадәр җитмәгән. Мәсәлән, әгәр дә юл анда 10 чакрым икән, ул 6 чакрымына барып җитә дә, егылды. Теге марш бросокны 40 чакрымның 20-сен генә уза шул менә шулай гына. Шундыйрак стадияда. Пародиясы бар, ләкин анда да пародияны кулланганда да үзеңә уйлап чыгара кирәк. Без кайдар ишеткән сүзләрне түгел инде кабатларга, үзеңнән өстәргә һәм шомарырга кирәк. Рәхмәт. Бик зур рәхмәт жюри әгъзаларына. Маратка уңышлар теләп калабыз. Сәхнәгә яршаллы егетен каршылыйк. Владислав Шунский! Всем привет, меня зовут Владислав, я пришел сюда, чтобы выиграть, потому что мне нужно платить ипотеку. Шуның өчен мин татар телен өйрәндем һәм җиңәргә мин әзер бу сезонда. Мин Яршаллы шәһәреннән, әле минем авылым турында да сөйләп китәсе килә. Мин Киров өлкәсеннән, Вятско-Полянский район, Түбән Шуна авылы белә анда ТНВ-ны карыйлар. Шуның өчен сезгә барыгызга да сәлам. Мин җиңәчәкмен. Алла ярдәме белән. Алла бирсә, Алла кушса, минем өчен җан атыгыз. Исәнмесез. Нет, я не тупой, я просто русский. Узнал, что на проекте можно заработать денег на юмористическом, но нужно выступать на татарском. Но вы же знаете, русские не сдаются, поэтому... Исәнмесез, кадерле дуслар, хәлләрегез ничек? Дуслар, мин татар телендә сөйләшәм, ләкин мин урыс булып калам. Ну, Морҗа. Андрей улы. Рөстәм, синең классташың бар бит, Владислав, алың гаиләсе по-любому дуңгыз асый, шуннан копченый салы соралы, менә шуны иптәшмин. Мин татар телендә сөйләшәм, ләкин мин урыс. Шуның өчен минем чыгышымда булачак рус сүзләре. Шуңа күрә булачак непредсказуемо. Аңлыйм, мин сезнең белән риза, бүтән катнашучыларга карата бу дөрес түгелдер. Ләкин сез үзегез непредсказуемо сүзенең тәрҗемәсен беләсезме? Хәзер сөйләп китәм, ничек итеп мин татар телен өйрәндем. Мине бәләкәй чакта җибәрделәр авылга, әби янына, татар авылы. Мин бер татар сүзен белмидерим. Һәм инде уйнарга чыкканда минем тирәли бәләкәй татарлар йөриләр иде. Һәм инде үз телләрендә сөйләшәләр иде. Минем колак булай итеп ишетәдели. Ашкала, Владислав, ашкала, непредсказуемо. Шуннан соң мин татар телен өйрәнергә булдым. Һәм инде татар телен тизрәк өйрәнер өчен мин гел татар телендә генә сөйләшергә тырыштым. Кибеткә килгәч, сатучы апа янына килеп, мин татар телендә сорыйдырым. Апа, бирегез әле миңа гылмагаш. Ул миңа җавап бирәдри. Ты тупой, я русская, что тебе надо? Ләкин мин барыбер татар телендә сорыйдырым, потому что русские не сдаются. Запомнили, да? Һәм инде вакыт узгач, мин күрдем, татар балалары ашка баралар. Бер нәрсәсез аштан кайталар акча белән. Хәйр акчасы. Мин әйтәм, әйбәт бизнес, стартап. Миңа да ашка йөрергә кирәк. Нәрсә дип уйлыйсыз?
Мен инде урыс буларак, мен айын күбінде сөлгі белән сабын легәдірі. Аннары, мен татарлар белән дә дуслаштым, руслар белән дә дуслаштым. Килеп чыкты мин би. Универсальный, беләсезме? Мин теге ураза вакытында да ошый алам, пост вакытында да ошый алам. Мин би. Би рен, дөрес. Biraz үскәч минем кызлар белән проблема килеп чыга башлады. Чөнки татар кызлары миңа рус дип әйтәләр иде, рус кызлары миңа татар дип әйтәләр иде. Шуның өчен мин күрше чуваш авылына йөри дирим. Потому что русские не сдаются, да. Аңлагансыздыр инде, мин авылда үскән идем, авыл турында әзрәк сөйләп китәм. Менә авыл нәрсә ул? Авылда бер тапкыр аракы сатсаң, синең өеңә әле 5 ел буе алкашлар килә. Безнең авылда мунча кушаматлы кыз бар иде, чөнки төнге 12-дән соң шайтаннар килә иде. Һәм безнең авылда төрмәдә утырып чыккан әби бар иде. Ул ашта балаларга тәмәке өләшә иде. Авылда кызык, менә һәрбер татар авылында әбидә өстәлдә булырга тиеш тәлинкәдә сары бәләкәй конфет. Сез аны барыгыз да беләсез, мондай лимонный конфет име. Мен аны үзем бессмертный конфет дип атыйм, чөнки күпме мен әбине хәтерлим, шул конфет һаман шунда ята. Һәм инде әбидә чәй эчеп утырганда мин гел шул конфеткә карап утырам. Кайсысын микән әби суырып кире куймаган микән дип. Беләсезме, дуслар, узакламай Габдулла Тукайның туган көне. Шуның өчен мин сөйләп китәм бер анекдот. Бер кыз карап утыра телевизор, анда беременна 16 передачасы бара. Бу кыз инде шул ук пародадан күрә акча эшләргә була икән. Китте бу участковый янына килә дә, абый ди, мине көчләделәр ди. Участковый әйтә, утырыгыз, языгыз заявление ди. Все, язып утыра бу, участковый сорый, бу хәл качан булды соң? Кыз әйтә, былтыр, участковый әйтә, былтыр кыстырганны быел кычкырмыйлар. Жизнигә сөйләгән идем, үлде. Дуслар, озагында өйрәнегез татар телен. Сезгә аның кирәге чыгарга мөмкин. Миңа бит кирәге чыкты. Владислав Шунский, рәхмәт и спасибо. Владислав Шунский! Менә, русские не сдаются, диләр. Татарлар тоже. Ничек сезнең фикерләрегез, хөрмәтле Әбри әфәнде Хабриев? Менә шундый булырга тиеш стендап, кыска бер-ике сүз шаяру, кыска бер-ике сүз шаяру. Яки менә бине алдан әйтеп куйды, аны нәрсә икәнлеген аңламыйсың һәм аптырап утырасың. Бөтен кеше уйлый башлады теге үзенең фикерләрен. Би, аннан соң әйтеп би, рен. Менә син би дигәч нәрсә дип уйладың? Би дигәч инде теге урыста татарда була алган шуны аңлагансыңдыр инде үзеңдә. Менә юмор шушындый стильдә, стендап бигрәк тә шундый стильдә төзелергә тиеш. Бик җентекләп уйнанылган, һәрбер шаяру алдыннан влет дип әйтәбез инде, без әзерлеге бар. Кыскасы, афәрин, башка сүзем юк. Бик зур рәхмәт, Булат. Бу җегетнең күренеп тора, тәҗрибәсе зур, үзен бик иркен тота, бик иркен хис итә сәхнәдә. Бу инде бер генә елда шаяртмый сәхнәдә күренеп тора бу җегетнең. Шулай ук менә профессионал, идеаль формула дип әйтик, менә стендапның идеаль формуласы менә бу җегеттә, әгәр дә нинди сырыслар, менә бу җегеттә кебек дип әйтә алабыз. Һәм минем башка проектларда беренче, икенчеләрендә дә күргәнем булды, ярчалы егетләрендә. Шулай ук русчалы, татарчалы сөйләүчеләрендә, һәм менә шуларның арасыннан бу иң яхшысы. Мин рус сүзләре күп булыр дип уйлаган идем. Әллә нәрсә күп булды. Алар сирәк булды. Кулланды аларны барысында. Бары тик Владислав дигән сүз генә булды. Һәм Шунский. Зөлфәт, ул үзен теге мин рус егете дисә дә, бик күп татарларга караганда чистарак татарча сөйләштеләр. Шуны ассызыклап үтәр идем. Бу инде башка төрле югарлыктагы юмор бөтенләй икенче. Монда инде менә Әбри әйтеп китте бит. 2-3 сүз юмор. Һәрбер сүз, һәрбер интонация юморга корылган, дөрес итеп корылган. Һәм монда бит менә кыл өстеннән бара торганы да бар, әйме? Монда юк кимсетү дигән юмор, кимсетү белән корылган юмор юк. Бу шуннан да нык уйлап, нык берничә төн тырышып, язып,
кат-кат куеп карап, икенче сүзләр белән алыштырып, сызып, бозып язылган. Ничәмә ничә ашта булып язылган. Берничә юморист. Атна, берничә айда язылырга мөмкин. Молодец, афәрин. Афәрин. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. Бик зур рәхмәт мөхтәрәм жюри әгъзаларына. Хөрмәтле тамашачылар, инде минемчә беренче сезон бик матур гына башланып китте. Барлык катнашучылар да, егетләр дә, кызлар да бик шәп юмористлар. Жюри әгъзалары инде киңәшләштеләр һәм дә аларның фикерләре бар. Ин беренче шуны әйтәсе килә, сезгә сүз бирер алдыннан бер кеше китергә тиеш һәм кем китә икәнен без тиздән белербез. Башта сезнең фикерләрегез, Зөлфәт. Беренчедән, әлеге проектка чакырулар өчен бик зур рәхмәт әйтәсем килә һәм бу проектның кирәк икәнен ассызыклап үтәргә кирәк. Безнең яшьләребез кызыксынып, тырышып, әзерләнеп һәм кызыксындыру чарасы да бар. 30 000 сум акча, ул һәр җирдә дә андай әйберләр юк бит әле. Озын гомерле булсын. Афәрин. Миңа бүгенге катнашучыларның барысы да ошады. Әбри абый. Стендап жанры Америка Кушма Штатларында инде ул бер 30-40 ел элек барлыкка килсә, Россия эстрадасында бер 10-15 ел элек килеп керсә, безгә әле генә кирип бара һәм аның башлангычы бар. Башлангычы булган әйбернең дәвамы да булачак. Дәвамлы булсын. Уңышлар барлык катнашучыларга зур рәхмәт, әйбәт шәп проект. Миңа Бик зур рәхмәт. Һәм дә нәтиҗәне ясар өчен һәм дә үзенең вердиктын әйтер өчен жюри рәисе Булат Бәйрәмовка сүз тапшырыла. Зур рәхмәт. Мин инде бу проектны башыннан бирле күзәтеп барам, катнашып барам. Бүтән катнашучыларын да беренче, икенче белән чагыштырганда, өченчесе инде менә бүгенге тапшыру күзәтеп тора. Ул берничә баскыч югары менгән. Югары менгән катнашучылардан да, сөйләүләреннән дә, бүтән темаларыннан да аңлашыла. Һәм барысына да афәрин, барысына да бик зур рәхмәт, тырышканнар, язганнар, ләкин монда инде менә безнең сөйләгәндә дә, комментарий биргәндә дә күренгәндер. Ул җегет залда чыгыш ясаганда да менә безнең тамашачылар тарафыннан кул чабулар сирәк булуының да сизелгәндер. Ул җегет Марат Фаттахов. Марат, афәрин, алдагы елга, алдагы сезонда без аны көтеп калабыз, яме? Көтеп калабыз, тагы да шымарсын, тагы да ыстарсын. Ләкин шулай. Зур рәхмәт. Инде без Маратка уңышлар белән теләп калабыз. Алдагы турга уздылар Дмитрий Баранов, Әдилә Закирова, Фаил Баязитов, Владислав Шунский. Егетләргә, кызларга без инде әлбәттә уңышлар теләп калабыз. Сезнең белән, хөрмәтле тамашачылар, сау булашабыз. Мин юморист проектының 3нче сезоны.